Бүген гадәткә кереп киткән матур туган көн бәйрәмеңне каршылау бер үк табын артына утырып булмады, кадерлем. Тик шулай да без барыбыз бергә җыелып, сөекле тормыш иптәшем, кадерле яраткан киявебез, энебез һәм абыебыз Белов Рафаэль Николаевичны матур туган көне белән котлап китергә ашыгабыз, дип башлаганнар үз котлау сәламнәрен тормыш иптәшегез Гүзәл Сагитовна, кайнатагыз Мартышов Сагит Усманович, кайнанагыз София Исмаиловна, апагыз Кадырмятовлар гаиләсе, Найля Сагитовна, тормыш иптәше Сәйит Калимуллович, Мартышевлар гаиләсе, каенабыегыз Илдар Сагитович, тормыш иптәше Райна, кызыбыз Лилия, Асия, Илфат, Илнар, Регина, Кәрим, Камилә, Ижевск шәһәреннән апагыз Шагиева Нарказ Абрахмановна котлап, җылы теләкләребезне җиткерәбез. Алтыным минем, бүген йөрәк әллә ничек өзгәләнеп синең янәшәңә ашкына. Ни кадәр генә безгә авыр булса да без түзәбез. Чөнки син илебезне саклап, яклап, дошманнарга каршы көрәш алып баручы үз гаиләбез батыры. Бүген хәрби операциядә алдынгылар рәтендә булып, безне барыбызны да син яклыйсың һәм саклыйсың. Кадерле кешебез бик мәрхәмәтле, позитив, актив, тырыш кешелекле дә. Барыбыз өчен дә һәр вакыт игътибарын, ихтирамын һәм вакытын кызганны яши белә. Гаиләдә үрнәккә куерлык тормыш иптәше һәм әти, бик шәфкатьле кияү дә туган да ул. Аның сыман алтын куллы, ылы йөрәкле кешеләр сирәк очрыйлардыр. Йөрәгем минем, бүген сиңа 52 яшь тула. Шушы күркәм бәйрәмең белән котлап, бүгенге көндә берне генә телибез. Аллаһы Тәгалә фәрештәләре саклап кына йөртсеннәр. Канатлары астында сине дошман күзе, дошман коралы күрмәсен. Ни кадәр генә сиңа авыр булса да бер дә зарланмыйсың. Без моның өчен горурланабыз һәм күпләргә сине үрнәккә куябыз. Алтыным, алда да исән сау кайтып, матур гаиләбездә бары бәхет кенә күреп яшәргә язсын. Мин сине бик яратам, сөеклем. Алтын һәм бриллиант туйларыбызга да бергә барып җитүне телим. Кадерле киявебез һәм энебез, тормыш иптәшеңнең теләкләрен дәвам итеп, без дә туган көнеңдә үзеңне сакларга онытма дип телибез. Һәм тиздән синең кайтуыңны шатлыклы килеш каршы алып, алда бергәләп җыелышып бәйрәм итик. Кадерлебез каршы ала матур гомер бәйрәмен. Шул уңайдан сайлап куйдык аңа теләк бәйләмен. Йөрәгебез üzелсә дә сиңа ышаныч каты, бер генә дә арымасын атлаган гомер аты. Алда бик күп туган көннәр бергәләп каршы алыйк. Синең белән һәр вакытта чын туган булып калыйк. Алтын алмам, йөрәк ярым, бик сагындык бит әле. Төш булып калсын иде бу сагынулы гомер мәле. Туган йортка кайтып килеп, бергә күрешик әле. Бары тик уңай булсын ул яратканымның хәле. Хөрмәтле Рафаэль Николаевич, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Исән, имин булыгыз. Туган көн төне, хыял төннедер, уйлыйсың беләм, янып кемнедер. Үткәнгә кайтсам, хәтер яңара, көтәсең бугай, бәлки миннәдер. Туган көн килә елга бер тапкыр, тәбрик итәргә син мине чакыр. Йөрәгем шәшәр, сиңа ди батыр, сөю тулы наз мәхәббәт кайтыр. Туган көн килә елга бер тапкыр, тәбрик итәргә син мине чакыр. Йөрәгем шәшәр, сиңа ди батыр, сөю тулы наз мәхәббәт кайтыр. Туган көн төнен үткәрмә ялгыз, болай да безне баскан бит сагыш. Һич тә булмаса, йолдызың күрсен, ачып куй пәрдәң, шәмдәлең кабыз. Туган көн килә елга бер тапкыр, тәбрик итәргә син мине чакыр. Таңнар атканчы бәйербез икәү, сөю тулы наз мәхәббәт кайтыр. Күлмәген кисәң матурак күзедән, аккош буласың күлләрдә йөзгән. Ак җилкән итеп хыял канатын, килеп җитәрдер туган көн тиздән. Туган
Туган көн килә елга бер тапкыр, тәбрик итәр дә син мине чакыр. Ак бәхет теләп таңнарың атыр, сөю тулы наз мәхәббәт кайтыр. Туган көн килә елга бер тапкыр, тәбрик итәр дә син мине чакыр. Ак бәхет теләп таңнарың атыр, сөю тулы наз мәхәббәт кайтыр. Көн килә елга бер тапкыр, тәбрик итәргә син мине чакыр. Ак бәхет теләп таңнарың атыр, сөю тулы наз мәхәббәт кайтыр. Туган көн килә елга бер тапкыр, тәбрик итәргә син мине чакыр. Ак бәхет теләп таңнарың атыр, сөю тулы наз мәхәббәт кайтыр. Йөрәгем чәчәк